Бисмиллаһир рахманир рахим. Бу дөньяда яшәгән вакытта мөэмин мөселманга өч нәрсә килеп җитмәс борын өч нәрсәнең кадерен белергә кирәк. Беренчесе, картлыгың килеп җиткәнчә яшьлегеңнең кадерен бел. Икенчесе, вакытың кысылганча кадәре буш вакытыңның кадерен бел. Өченчесе, авыру килеп җиткәнчәгә кадәре син сәламәтлегеңнең кадерен бел. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүзләре. Ул безгә шуны өйрәтә. Картлык адәм баласының кояш баешы, көзе. Ягъни бу дөньядан ахирәткә якынайта торган бер галәмәте. Аллаһ Тәгалә безгә шулай булдырган, шулай яраткан. Картлык килеп җиткәч, инде зиһен дә элеккечә түгел. Инде ятлау көче, куәте дә юк. Шулай ук инде тәндә дә аның җегәрлеге бетә, куәте бетә. Шуңа күрә яшь вакытта күбрәк мөэмин мөселманга Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен өйрәнеп калырга кирәк. Күбрәк гамәл гыйбадәттә булырга кирәк. Күбрәк бу дөньяда җәмгыятькә файда китерә торган файдалы эшләр эшләп калдырырга кирәк. Үзенең киләчәктә, ягъни ахирәткә күчкәннән соң, үзенең артыннан Эх, хәерле кеше иде дип әйтеп калырлык бер эз калдырырга кирәк. Әгәр дә син яшь вакытыңда тырышып-тырышып шушы Коръәннәрне ятласаң, намазга өйрәнсәң, шулай ук син әгәр дә Зикер-тәсбихта күбрәк булсаң, шулай ук эшләреңне дә, гаиләләреңне дә тәэмин итерлек дәрәҗәдәге, әти-әниеңнең гаиләсен булсын, үзеңнең гаиләсен булсын, ягъни туганнарыңа ярдәм итү булсын, аларга да шушы җәмгыятькә, ягъни башка мөэмин мөселманнарга ярдәм итү кебек эшләр булсын, Күбрәк шушыларны яшь вакытта эшләп калдырсаң, иншаллаһ тәгалә, олыгайгач үзенә күрә бер бонус буларак сиңа әйләнеп кайтыр. Картайгач зиһен бетә. Картайгач ятлап булмый. Картайгач намазын да төгәл иттереп укып булмый. Тәһарәтен дә тота алмый кеше. Әллә фәлән кадәр укыдым, әллә фәлән кадәр укыдым дип шикләнә башлый. Шуңа күрә яшь вакытта. Инде олыгайгач, адәм баласы шулай ук файда китерә торган эшләр дә эшли алмый дөньяда. Аллаһ Субхана Тәгалә шулай насыйп иткән. Шуңа күрә кадерен белегез, ди яшьлекнең. Әй, бу яшьлек, әй, яшь кешеләр шул кадерләрен белсә иде тормышларының, дип әйтәләр һәрвакытта да олы кешеләр. Ник кенә эшләмәдем икән, ник кенә күбрәк гамәл-гыйбадәт кылмадым икән дип. Әүлияларның берсе әйтүе буенча, ул да булса инде Сәйр Сакати дип аталган рахимуллаһу тааля алейхи, ул әйтә, Җүнайд әл-Багдадига, икенче бер әүлиягә, үзенең таләбәсенә, шәкертенә сөйләгән вакытта, улым, ди, Күбрәк намазларыңны укып кал. Күбрәк файдалы эшләр эшләп кал. Картайгач авыр була. Хәзер инде көч-куәт калмады, тәннең җегәре бетте. Акылның хафизасы, ягъни ятлау көче-куәте бетте, ди. Шуңа күрә яшь вакытыңның кадерен бел, ди. Икенчесе, буш вакытыңның кадерен бел. Буш вакытың бар икән, вакытың кысылганча кадәр, шул вакытыңның кадерен белеп кал. Буш вакытта күбрәк файда китерә торган эшләр эшләп кал. Бүгенге көндә Аллаһ Субхана Тәгалә безгә шул шайтанны муеныбызга асып, ул шайтанның нәфсебезгә тәэсирен булдырды. Ләкин әйтте шул ук шайтанга. Коръәни Кәримдә әйтә бит, Минем хакыйкый, ихлас булган колларыма көчең җитмәс, әй, ләгыйн, ди иблиска әйтә. Шуңа күрә буш вакытларында нишләрләр? Хәтта инде намазда да, Вә из кадайтумус-салат фазкуруллаһ, намазларыгыз бетте исә, Аллаһы Тәгаләне исегездән чыгармагыз, аяк өстендә булсагыз да, кыяман вә кугудән вә аля җунубикум. Утырып та, яткан төштән дә Аллаһы Тәгаләне истән чыгармагыз. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итә. Ягъни, Аллаһы Тәгалә карап тора, күреп тора дип хис итегез. Шуңа күрә баш, бушка үткәрмәгез вакытыгызны. Иң әһәмиятлесе Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт. Чөнки ва ма халактул җиннә вәл инса илля лиягъбудун. Бу дөньяга бары тик мин җеннәрен дә, кешеләрне дә миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә яраттым ди, башка нәрсә өчен түгел. Ләкин дөнья тормышыңдагы эшең дә гыйбадәттән үтсен өчен Аллаһы Тәгаләгә ниятлә, хәерле эш булсын дип, бисмилла белән башла. Аллаһы Тәгалә карап тора, күреп күзәтеп тора дип, эшеңне төгәл җиренә җиткереп эшлә. Буш вакытыңны әрәм итмә. Бүгенге көндә әнә шул шайтан вәсвәсәсе телефонда, телевизорда, кирәкмәгән гайбәттер, кирәкмәгән сүз, буш сүзләр, буш вакытлар. Шушы кешенең күпме вакыты үтә. Без әзер булырга тиеш. Дүшәмбе җитте, инде бел дә тор, җомга килеп җитә. Әле генә дүшәмбе иде бит, инде җомга да килеп җиткән дибез. Вакыт су кебек ага. Аллаһ Субхану Тәгалә вакытыгызның кадерен белегез. Вакытыгызны сезгә билгеләдек. Шуның заяга үткәрмәгез, һәрбер секундын файдага үткәрегез ди. Һәрбер секундын. Сәламәтлегегезне карагыз ди. Мөхәммәд саллаллаху алейһи әйтә. Авыру килеп җиткәнчә кадәр сәламәтлегегезнең кадерен белегез. Ягъни үзегезне үзегез һәлакәткә ташламагыз ди Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәримдәге аяте. Үзегезне үзегез үлем дәрәҗәсенә, үлем һәлакәтенә ташламагыз. Һәлак итмәгез үзегезне. Төрле-төрле авырулар бар. Хәтта әнә Гомәр ибн Хаттаб та бер җирдә ваба авыруы булгач, анда барып җиткәндә кире борыла да. Ягъни ник болай качтың дип әйткәч, яки икенче бер мисалында өстенә бер дивар, стена ава башлый. Тизрәк башын иеп, башын тотып, кирпеч эләкмәсен дип, йөгереп үтә шунда. Тегендәге монафиклар, Әй Гомәр, диләр. Нәрсә, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән качасыңмы? Аллаһ Тәгалә тәкъдиреннән качып булмый. Мин Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән качмыйм, ди. Аллаһ Тәгалә сакланырга кушкан, мөмкинлек биргән тәкъдирем буенча миңа бу һәлакәткә, бу төрле вазгыятькә эләкмәс өчен, авыру яки үземә бер шушы начарлык килмәсен өчен котылырга мөмкинлек булган, шуннан шуны кулланам, ди. Ягъни бер ниндидер авыру бар икән, ул авырудан ничек тә булса сакланырга кирәк. Нинди генә бер хәл, нинди генә бер э, җегетләнеп йөри торган, үзеңне матур иттереп яки кызларга бүгенге көндә ничек тә булса салкын, нинди э, һава торышлары нинди генә булса да үзләрен матур иттереп күрсәтер өчен сәламәтлекләрен сакламау. Шулай ук инде иң мөһиме сәламәтлек. Ән-назафату минәл иман, ән-назафату минәл ислам. Чисталык, пакълык иманнан, исламнан ди, Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә. Әгәр дә син тәһарәтле килеш йөрисең икән, үзеңнең сәламәтлегеңне саклыйсың. Иң беренче Аллаһ Субхану Тәгалә кушканча шушылай сәламәт булып, Аллаһ Тәгаләгә тәһарәтеңне алып, гамәл гыйбадәттә, намазда әнә күпме хәрәкәт ясыйбыз. Күпме Аллаһы Тәгалә кушканны я үтәп, хәрәкәтләр белән тәнебезгә бер үзенә күрә бер ярдәм итәбез. Яшь вакыттан ук тотынып шуны эшләгез, ди. Бер караганда ул гыйбадәт, икенче караганда синең тәнеңә дә, синең тәнеңә, сәламәтлегеңә дә файда бирә торган нәрсәләр. Һәр нәрсәсе. Тәһарәтен карыйк, госелен карыйк. Намазын карыйк, зикерен карыйк, тәсбихен карыйк, истигъфарын карыйк. Шулай ук инде пакълык, чисталыкны карыйк. Бөтенесе дә сәламәтлеккә баглы. Авырып киткәч, ник кенә шуны үтәмәгәнмен икән, ник кенә тешемне чистартып йөрмәгәнмен икән дип зарлана теше сызлаган кеше. Ник кенә аяк астыма карап йөрмәдем икән дип зарлана аягын таелып җыгылып сындырган кеше. Ник кенә шунда бардым икән, авыру кешеләр бар икәнен белеп тордым бит, шуннан качарга кирәк икән дип зарлана, үкенә. Шушы авыруны эләктер, күрә торып эләктергән кеше. Ә инде сатып алган авырулар мәсьәләсендә сүз дә юк. Кемдер аракы алып, сатып алып, үзенә бер авыру булдыра. Кемдер наркотик сатып алып, үзенә авыру булдыра. Кемдер харам ризык ашап, үзенә авыру булдыра. Ансын инде әйтеп бетерерлек түгел. Өч нәрсәнең кадерен бел. Шуның өчесе килеп җиткәнчә кадәр. Ягъни яшьлегеңнең кадерен бел, картлыгың килеп җиткәнчә. Буш вакытыңның кадерен бел, вакытың кысылганча. Шулай ук инде сәламәтлегеңнең кадерен бел, авырып киткәнчә кадәр. Аллаһ Субхана Тәгалә безне үзенең ярдәменнән ташламасын.